Рәмзия Шәрәфиева туган яғы кирәк кешегә. Сагыш сагынудан туган хисләр уятсалар кереп төшеңә. Дәрман алып бер рухланыр өчен туган яғы кирәк кешегә. Кайгы-хәсрәт төшсә иңнәреңә, эшләрең гел китсә кирегә. Авыр чакта кайтып сөенергә туган яғы кирәк кешегә. Бәхет елмаеп шатлык килсә, ашлык килсен бөек кешегә. Шатлыкларын уртаклашыр өчен туган яғы кирәк кешегә. Туган якта сулар һава гел саф, җилләр